Оғымдағы отнада Муслим районы мәчетләрендә балалар өчен әхлак һәм сәламәтлек яллары оештырылды. Тойгилдә авылында әхлак яллары кызлар һәм ир балалар өчен аерым төркемнәрдә, Кыйбла мәчетендә һәм Яшел мәчеттә оештырылган. 6 көн дәвамында балалар дини әхлак дәресләре ала, хәрәкәтле уеннар уйный. Бик яратып киләләр алар. Инде алар кыштан инде сорый башладылар очраган сайын. Быел да лагерьга киләбезме, лагерь буламы дип. Дин дәресләре Коръәнне ятлатабыз. Былтыр да ятлаттым инде, кайберсе оныткан да инде. Менә шуны кабатлаулар инде. Хикмәт күп өйрәнүдә түгел, өйрәнгән хәтлесен дөрес итеп өйрәнүдә, балаларга өйрәтүдә инде безнең. Шу хәтлеләр теләп йөри менә хак микән бу дим инде үземдә инде гел. Дәресләргә күрше Игенче авылыннан, Муслимның үзеннән дә йөрүче кызлар бар. Арина монда 3нче елын бик теләп йөри. Мин Игенчедән киләм, мине һәр көн әйтеп киләм монда. Монда нык күңелле өйрәтәләр. Менә бүген өйрәндек Фатиханы, кичә дә әз генә өйрәнгән идек. Монда нык күңелле, яңа дусларны күп таптым. Яшел мәчет ишек алдында балаларга уйнар өчен мәйдан җитәрлек. Ашау-эчү өчен ябылы урын булдырылган. Яшерен садакалар әти-әниләрнең ярдәме белән көнгә бер тапкыр ашау оештырылган. Ризыкны балалар теләген искә алып пешерәләр. Бик теләп йөриләр балалар. Шулай көндүз ашатып, аннан кайтарып җибәрәбез. Ашагачтан намаз укыйлар да, аннан кайтып китәләр инде. Аны әти-әниләр булыша, акчалата һәм продукция китерәләр. Тоже. Нинди ризыклар пешерәсез? Макарон белән фаршлар шулай. Бүген менә бәрәңге пюресе белән колбасаны кыздырып салып бирәчәкбез инде. Кыйбла мәчетендә ир балалар өчен дәресләр үткәрелә. Балалар белән шөгыльләр үткәрү өчен Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән шәкертләр килгән. Балалар өчен һәр яңа гыйлем алар тормышында зур яңалык. Мин монда 2нче ел йөрәм. Монда без өйрәнәбез әдәпкә, намаз укырга өйрәнәбез, дуалар ятлыйбыз. Тагын без уйныйбыз, зарядка ясыйбыз, йөгерәбез. Әхлак һәм сәламәтлек яллары файдалы белем туплауга, сәламәт яшәү рәвешенә омтылыш тәрбияләүгә, яңа дуслар табуга ярдәм итә. Мәчетләрдә узган мондый яллар елдан-ел күбрәк балаларны берләштереп, аларның күңелендә игелек, ихтирам һәм рухи кыйммәтләргә мәхәббәт тәрбияләүгә хезмәт итәр дип ышанабыз. Гөлнар Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.